Туйдым мин бу машиналардан. Элек әнә кешеләр атта йөрделәр. Һава да чиста булган, кешеләр дә сәламәтрәк. Ой, Розил, син кайчан экологияны кайгырта башладың соң әле? Ат бит ул жан иясе. Аны каравы киләве ай авырдыр. Менә шул турыда күбрәк белерез өчен без бүген Алмакай атлар фермасы җитәкчесе Самат Набиуллин белән аралашып алабыз. Үзе Лениногорск районында булу сәбәпле, без аның белән бүген Skype аша сөйләшәчәкбез. Игътибар экранга. Сәлам, Самат. Хәерле көн. Сәлам. Атлар белән ничек кызыксына башладың? Сөйләп кит әле безгә. Атларны инде бәләкәй чактан ярата башладым. Безнең урамдан, авылдагы инде. Иртә кич атлар көтү йөри иде. Иртән китә, кич кайта. Шуңа күрә без көне буе баулар әзерләп, төрле хәйләләр уйлап чыгарып, берәр атны үзебезгә эләктереп калдырырга дип йөри идек. Бер генә тапкыр эләктерә алдык. Анда да качты ат. Ну, безнең кеше юк, без бәләкәй идек әле. Көтүчедән әзерләкте инде шунда. Кызык. Самат, менә минем атта бер дә йөргәнем юк, ләкин бик йөрисем килә. Йөреп китәр өчен миңа нинди киңәшләр бирерсең? Беренчедән уртак тел табарга кирәк. Үзеңне курыкмый торган итеп күрсәтергә кирәк. Ат курыкканы бик нык сизә. Шул син курыкканны сизсә инде сине тыңламый ул. Теләсә нәрсә эшли башлый. Үзе теләгән эшне эшли. Кая барасы килә, шунда бара. Шуңа күрә иң беренче куркуны бетерергә кирәк. Икенчедән инде син берәр остарак кешедән, кем күптән инде ат белән шөгыльләнә, шул кешедән дәресләр алырга кирәк. Самат, әйтәлем, атлар белән уртак тел табу авырмы соң ул? Һәрбер ат ул үзе кеше кебек бит. Һәрберсенең үзенең холкы бар. Һәрберсенә үз юлын табасың. Ну, бар атка да иң тиз юл ул кишер ашату инде. Шулай итеп аны үзеңне яраттыртасың. Атларың ярышларда катнашамы? Ел сайын без 13-15 төрле ат бәйгеләрендә катнашабыз. Әле бер дә урынсыз кайткан юк. Безнең атлар инде спринтер түгел, безнекеләр стайерлар, ерак дистанцияга чаба торган атлар. Бу безнең инде татар атлары. Ни өчен нәкъ шул тукым? Алар башка атлардан нәрсәдән аерыла? Беренчедән спорт ягынан карасаң. Бу атлар бик чыдам. Ерак дистанцияга чабарга менә дигән алар. Шулай ук бәләкәй буйлы булганга, шул 140-145 см алар балалар спортына бик тиешә. Шулай алар бик тыныч, шуңа күрә аларга менә дигән ат. Икенчедән экономик яктан карасаң, бу атлар кешесез яши ала. Теге инглиз гарәп атлары кешесез яши алмый, берничек аларны ошатырга, карарга кирәк. Буларын җибәрдең дә, үзләре үзенә ошарга да эзли, кыш көне дә былтыргы печәннәрне карасыннан кайза башлыйлар. Менә дигән, рәхәтләнеп асрыйсың. Розилне хәзер белдең инде кайсы атта йөрергә икәнлеген. Шулпан. Самат, хәзер безгә ат иярләү, атка атлану буенча мастер-класс күрсәтеп кит әле. Бу безнең Тулпар, татар тукымлы ат, аңа 4 яшь. Бар. Чавышларда бик күп тапкыр беренче урыннар алды. Менә башта иярләр алдыннан атның аркасы чисталыгын карарга кирәк. Пычрак булса, тузаны булса, чистартып алырга кирәк, бер щетка белән сыпырып аласыз да, матур гына булса, уже иярләргә була. Беренчедән куябыз вальтрап. Ул йомшарта, аркада бернинди авырлыклар чыкмасын дип. Так, вальтрап өстенә инде куябыз иярен үзен. Менә безнең спортивный ияр, тренировочный. Ул бик җиңел. Чабарга җайланың белән. Ләкин прогулкага дисәгез, ул бик ардырта торган. Так, башта иярне хәрләктерәбез. Так. Так, иярне эләктердек. Булды. Ат әзер. Хәзер җигән алабыз да утырабыз. Атка утырганда кирәк килергә гел сул яктан.
Бу атлар тәбәнәк булганга аларга була сикереп кенә менәргә. Вот, хәзер уже аттабыз. Бик эчтәлекле мәгълүмат. Әңгәмәң өчен бик рәхмәт, Самат. Уңышлар сиңа. Ярар, рәхмәт сезгә. Сау булыгыз. Пока-пока. Дуслар, Шаян төбүз эшен дәвам итә. Безнең белән булыгыз.